Кунагыбыз да килеп кушылды һәм без рәхәтләнеп аны тәкъдим итәбез. Бездә кунакта Татарстанның халык Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова. Гүзәл, сәлам, хуш килдең. Күннәр исәнмесез. Син һәр вакытта күтәнең кәефтә, рухта. Менә инде сокланып әйтүм, сине бер дә күп балалы әни дип тә әйтеп булмый, ту-ту-ту күз тимәсен. Кечкенәгез безсем, ничек хәлләрегез? Ой, кечкенәбез. Бик матур үсеп килә, Аллага шөкер. Барсы да яхшы. Инде 8 ай булабыз инде. Сөйләргә, җырларга да маташа. Субханалла. Менә шушы бүтән тормыш, көнкүреш, эш мәшәкатьләре белән инде яңа сезонга син әзерме? Яңа сезонга без тулысынча әзер. Безнең инде 4-5 көннән концертларыбыз башланып китә. Бик зур шәһәрләрдән, Ижау якларына һәм Себер якларына хәтлем барып җитәбез, Алла теләсә. Шуңа күрә ныклап әзерләндек. Программабыз бик катлаулы һәм дә инде бик көтеп алынгандыр тамашачыларыбыз белән, чөнки без инде 2 ел гастрольләргә чыга алмадык. Шуңа күрә бик сагыныштык. Син Пермь өлкәсенең Барда районында туып үссәң дә, татар гаиләсендә үскәнсең, һәм Татарстанда инде үзеңне җырчы итеп сынап, Татарстанның халык исеме мактаулы исеменә дәрәҗә яулап алдың. Менә җырга, татар җырына мәхәббәт каян килгән? Гаиләдәнме, өлкәдәге менә шул татарлыкларның горыф-гадәтләрен саклауданмы, әтидәнме, әнидәнме, әбидәнме, бабайданмы? Менә дөрес әйтегез, әбидән дә, бабайдан да, әтидән дә, әнидән дә, чөнки әби бабайларым минем һәрвакыт җырлыйлар, көйлиләр, дугалар өйрәтәләр. Истә урындыкка бастырып, картәте минем Таленкада уйнарга ярата, мин биеп, шунда җырлап торганмын. Бик иртә сөйләшә башлаганмын мин. Шуңа күрә моңлап, матур итеп минем әбиләрем бик матур җырлый да әйтәләр, менә сиңа шулардан, алардан килгән дип. Дөресен әйткәндә, теге профессионал җырчылар безнең нәселдә юк, ләкин менә мин ничектер килеп туып чыкканмын, әбиләрем бик матур җырлыйлар, дөресен әйткәндә. Гастрольгә менә 2 ел чыкканыбыз юк дип әйтәң, алай да сез менә Россия буенча иң күп йөрүче артистларның берсендә кая гына булмадыгыз сез, татар мөхите сизеләме башка төбәкләрдә һәм нинди регионнарда аеруча татар артистларын көтеп, зарыгып көтеп алалар? Менә мин берсендә аерырга яратмыйм. Дөресен әйтим. Шуңа күрә минем өчен тамашачылар менә кая гына без булмыйбыз, без елына 250-дән артык концерт бирәбез. Менә кайсыңны әйтсәң дә алар шундый сагынып көтеп алалар безнең концертларыбызны. 250 генә тагын бит әлендә 154 берлек мөмкинлек бар. Ансылары инде башка чаралар, фестивальләр, сабантыйлар, ансын кертмибез без. Без гомумән үзебезнең сезон концертларыбыз турында гына сүз алып барабыз. Тамашачылар безнең менә төбәкләрдә алдан ук билетлар алып куеп, менә шулай алдан графикка кереп, инде безнең ташка басылган кебек 18нче ел йөрибез инде без быел. Шуңа күрә менә ничек әйтим, бик сагынып көтеп алалар, һәрбер җырны җырлап утыралар. Менә мин онытып китсәм җырларны, алар кушылып китәләр. Һәм иң мөһиме, миңа нәрсә сошый, безнең концертта менә 18 ел буе мин карап күзәп барам, балалар бик күп киләләр. Инде без Демәк, төрле буын вәкилләре, балалардан алып бер буын гына өлкәннәргә. бала үстермәдек дип уйлыйм мин. Мин аның белән бик горурланам. Чөнки һәрбер концертка бәлки хәтлем күп бала килмейдер. Менә без чакыра башласак, миңа ник чакырдың, балаларын төшереп бетеп булмый, 1 сәгать төшерәбез диләр. Сәхнәдән. Чөнки алар менә күпме бала килә, аларның барысы да менеп, һәм шул вакытта мин барысына да микрофонны биреп, җырлатып чыгам. Менә шунда сүзләрен дә беләләр, кушылып җырлыйлар, мин белмәгән җырларын да җырлап җибәрәләр. Гомумән миңа шунысы сөендерә. Менә безнең киләчәгебез, телебез саклана, шушы җырлар аша, шушы концертлар аша. Ул бик мөһим. Үзләренең җырларын теләйләрме, минекен җырлыйлармы, ансы мөһим түгел. Иң мөһиме алар татар җырларын җырлап, шушы татар концертларына киләләр. Иң мөһиме шул. Җырлар дигәннән, менә җырларыгызда татарлык ничек чагыла? Бәлки ул темалар, милли темалар чагылыш табадыр. Әлбәттә, ничек инде бездә бөтен мәхәббәт, хис, гомумән гаилә турында җырлар, әтияне, туган якка мәхәббәт. Гомумән безнең җырлар бит инде үзе бүтән төрле, моңлы җырлар бит инде безгә генә хас булган. Шуңа күрә мин әйтмәс идем теге. Безнең тамашачылар алар менә бөтен Россия буйлап сибелгән тамашачыларыбыз, бөтен дөнья буйлап яшәүче тамашачыларыбыз. Алар менә әгәр дә син гастрольгә барсаң, без үзебез дә яшь гастрольгә йөрүче буларак беләм, аптырап тормыйлар. Ул турысын тота да әйтә сиңа. Менә сез аралашканда күбрәк нинди мөрәҗәгать белән дәшүчеләр, әңгәмә кыручылар бар?
Нәрсә борчыялар күбрәк? Ешрак килегезме, яки тегесе килсен, яки булай я бүкүл мәнки тормай инде төрлечә бит. Күбрәк ешрак килегез диләр. Шуннан да менә шул сүзне күбрәк әйтәр, ник килмәдегез, менә ник без сезне теге елны көткәнек, или теге айда көткәнек, нишләп килмисез? Ну, мен әйтәм, менә график шулай, ничек килә алабыз, шулай киләбез дип тә карыйсың бит инде. Һәм әйдәгез минем менә кемнеңдер туган көне кутлагыз әле, шундыйрак мөрәҗәгатьләр булырга мөмкин бит инде. Кемнеңдер җырлыйсы килә тотып кына. Җырлый, күңеле тулган, аның менә дә җырлыйсы килә. Без рәхәтләнеп бергә җырлыйбыз. Гүзәл, менә җырлар турында бик күп сөйләштек. Бүген дә сез безгә яңа җырыгызны бүләк итәчәксез. Ул кирәк дип атала. Нәрсә турында ул җыр? Бу сүздән әллә ничә темага кирип китеп була, кирәк. Сез аңладыгыз инде, әйме? Шуннан да уйлап карасаң, анысы да кирәк, монысы да кирәк. Кайдыр ашыгабыз, пошыгабыз. Ул меңләгән кирәкләр арасында яшәргә дә онытмаска кирәк. Менә шуның турында җырлыйсым килә минем. Көчле булсын безнең халык, бирешмәсен дип. Менә шуның турында бик мөһим, бик матур җырыбызның берсе. Яңа җыр әле бу. Мин бүген премьера итеп сездә башкарамын. Рәхмәт ясин. Менә җырларын күбрәк кем сайлый? Җырларны күбрәк үзем сайлыйм. Мин һәрвакыт җырга бик игътибарлы. Теге җырлар күп булса да, шуның арасыннан менә иң ошаганы, күңелгә ятканын гына җырларга тырышам. Авторлары кем? Ринас Фазлый Әхметов көе, Айгөл Вәлиуллина сүзләренә язылган кирәк дигән җырыбыз. Гүзәл, бик рәхәтләнеп, хәзерге минутларда әлеге җырны тыңлаячакбыз. Тамашачыларыбыз өчен дә бу бик зур бүләк булыр. Кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт һәм акция кысаларында без һәрбер кунактан бер сүзне әйтергә тырышабыз. Ул горурланып, мин татар дип әйтә аласызмы? Мин татар. Җырның премьерасы котлы булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Җырлыйбыз. Яшәвең зарлы булса, күңел сагышка тулса, алсаң син начар хәбәр, дусларың сатса әгәр, өметләр акланмаса, ышаныч сакланмаса, башыңны азыга күтәр, сагышың бәлки үтәр. Кирәк, кирәк, кирәк төрләргә яларга, кирәк, кирәк, кирәк җанда көч табарга, кирәк, кирәк, кирәк елмаеп дәшәргә, тормышны яратып, җанда атып яшәргә. Рәнҗемә кирәк түгел, калмасын юкка күңел, уйлада уңай ягын, Аллаһка тапшыр барын, җибәрсин үткәннәрне, оныта үпкәләрне, бәхет кирәк һәр кемгә, барына бәхет теләр.
табарга кирәк елмаеп яшәргә тормышны яратып җанда атып яшәргә тормышны яратып яшәргә